Her гаиләгә адреслы ярдәм. Казан шәһәре башкарма комитетында өлешчә мобилизацияләүгә бәйле социаль-гуманитар мәсьәләләр буенча штаб утырышы узды. Анда мобилизацияләнгән гражданнарның гаиләләренә ярдәм итү чараларын игълан иттеләр. 800-дән артык солдат һәм офицер өлешчә мобилизация буенча Казаннан шул кадәр хәрби хезмәткәр чакырылган. Тору пунктларында һәм махсус операция зонасында булганда аларның гаиләләрен кайгырталар. Һәр гаиләне социаль хезмәтләр һәм җитәкчеләр контрольгә алды. Ярдәм чараларының тулы исемлеген әзерләде. 10 октябрьдән 18 яшькә кадәрге балалар, яшүсмерләр шәһәр җәмәгать транспортында бушлай йөри. Мәктәпләрдә, балалар бакчаларында 2 тапкыр бушлай тупландыру оештырыла. Ата-аналар балаларын мәктәпкәчә учреждениегә йөргән өчен түләүдән азат ителә. Мама пишет заявление в учреждение, школу или детский сад. Аналар балалар бакчасына яки мәктәпкә гариза яза. Без аны игътибар белән карыйбыз. Мәгариф идарәсенә әлеге механизмнарны мәктәп һәм балалар бакчалары җитәкчеләренә җиткерү зарур. Җитәкчеләргә әлеге мәсьәләдә югары дәрәҗәдә игътибар күрсәтүләрен үтенәм. Балык булмаганнар өчен мәдәни программада әзерләнде. Алар бушлай музейларга, театрларга, зоопаркка, дәүләт концерт мәйданнарына, бассейннарга, тренажер залларына йөри ала. Юлларында махсус карталар куярга кирәк. Аларны барлык мобилизацияләнгән хәрби хезмәткәрләргә тараталар. По нашим учреждениям это однозначно. Без хәзер бу мәсьәләне хәл итәбез. Пластик карточкалар булыр дип уйлыйбыз. Без аларны хәрбиләрнең гаиләләренә, балаларга бирәбез. Мобилизацияләнгән гражданнарның балаларына кызы каникулларда лагерьларга баруны да оештыралар. Һәр гаиләгә адреслы ярдәм күрсәтелә. Республикада яшәүче һәр кеше ярдәм итә ала. Добрая Казань ярдәм фонды оештырыла. Анда акча күчереп булачак. Җыелган акча ирләре һәм әтиләре ватанны саклауга киткән кешеләргә медицина тикшерүләре узуга, дарулар, башка әйберләр сатып алуга тотыла. Фарис Мөхәммәтов, Фируза Насырова, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары.